Минем кулымдагы әлеге китап, ул безнең чагыштырмача яңа китап әле. Кечкенә балаларга 1, 2, 3 яшьлекләргә менә дигән бүләк булачак. Ул китап кына түгел, ул безнең уенчык та. Менә хәзер аның белән уйнап та күрсәтәм мин. Көнгерәләр, йөгерәләр. Беренче биттә безнең бегемот. Һәм аннарысын китап безнең үсә. Шундый озын була. Ул 2 метрдан артыгракка кадәр җәелә. Һәм без аны шулай итеп җыя алабыз. Җыябыз без аны җыеп шушындай матур йолдыз ясый алабыз. Йолдыз менә байрак була бит инде. Менә шундай йолдызга әйләнергә мөмкин. Ул менә шушындай гаражларга әйләнергә мөмкин. Машиналарны куярга. Менә бер гараж. Менә 2 гараж. Һәм ул менә шундай ширма булырга мөмкин. Аларның артларына курчакларны, тупларны, тагын әллә нәрсәләрне яшерергә мөмкин. Һәм әлбәттә инде китап булгач, гармун китап булса да, җилпәзә китапта дип әйтәләбез без аны, җилпәзә китап булса да, аның матур шигырьләре дә бар. Ул китап бит әле беренче чиратта, әйме? Менә монда бегемот турындагы шигырь, жираф турындагы шигырь, фил турындагы шигырь, дөя турындагы шигырь. Икенче ягын ачсак, анда крокодил да, ташбака да, көнгерәләр дә бар. Менә. Хәзер шуны берәрсен укып карыйк инде. Менә алар. Зебра. Милиционер абыйның кулында бар таягы. Зоопаркта кызык күрдем. Таякның бар аягы. Зебра янына йөгердем. Бер уй килде башыма. Вәт аны юлга куйсалар, дөрес йөрер машина дип яза йолдыз. Менә ул зебра һәм аның шигыре. Әлеге китапта Факил Сафинның, Рафис Корбанның, Рәшит Бәшәрнең, Роберт Миңнуллинның шигырьләре урын алган. Илмир Шәрифуллинның шигыре дә бар әле. Борис Вайнерның Әлфия Сиддикова тәрҗемәсендә шулай ук дөя дигән шигыре бар. Алсагыз рәхәтләнеп шигырьләрне ятларга да мөмкин, укырга да мөмкин, китапны уенчык итеп уйнарга да мөмкин. Ул каты картоннан ясалган. Балалар чәйнәп бетерер дә, сындырып бетерер дә, йыртып бетерер дә дип куркасы юк. Әлбәттә, бик каты тырышканда сындырырга да була, җыртырга да була. Монысы инде бөтенләй икенче мәсьәлә.